Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Халык язучысы Аяз Гыйләҗевнең бакый дөньяга күчкәнгә 20 ел вакыт узып киткән. Әдәбиятны шактый тирән белгән, сәясәтне, яшәешне иҗат аша уздырган язучыны юкка гына милләт кыңгыравы дип атамаганнар. Аның әсәрләре бүгендә укучыларда зур кызыксыну уята, пьесалары сәхнәдән төшми, китаплары дистәләгән телләргә тәрҗемә ителгән. Бүгенге тапшыруыбыз гомере буе милләтебезгә мәдхия җырлаган, татарның киләчәгенә ышанып яшәгән халык язучысы Аяз Гыйләҗевкә багышлана. Аяз Гыйләҗев ул татар әдәбиятында үзенә лайык булган мәртәбәле урынны алып тора. Мин аның иҗатын үзенә күрә бер феномен дип атар идем. Менә хәзер вакыт үткән саен ул иҗатка әйләнеп кайтабыз. Һәм аны кат-кат укыйсы килү шуның бер чагылышы. Ул язучы булып туган, үзе белгән ул аны. Татарлыгы белән үзенең горурланган һәм ул шанган татарның киләчәгенә әдәбиятлы, мәдәниятлы халык булса дип. Татар халкының тарихына күз салсак, аңа бер вакытта да җиңел булмаган. Һәм хәзер дә җиңел түгел татар халкының язмышы. Татар зиялыларын ничәмә дулкын булып карап, аларны төрмәләргә тутырганнар. Никадәр якты исемнәр, якты хатирәләр калдырып алар әкренләп бу дөньядан китеп барганнар. Безнең яшәешебез камилме дигән сорауны куйды. Һәм чынлап та Совет чорындагы каршылыклар, адам саен очраган гаделсезлекләр, башбаштаклыклар, күз буяу, ялган, менә булар турында Аяз абый үз вакытында әйтә алган. Ул аны дөрес кайберләре турында сакланып кына турыдан-туры әйтсә, күбесен эзоп теле дип әйтәбез. Ягъни әйткән фикеренең җөмләсенең аскы өлешенә, эчки ягына салып әйткән. Ләкин акыллы укучы аны әлеге әйткәннәрен шушы чорга, җәмгыятькә, системага тәнкыйтен күргән, аңлаган, белгән. Ул бик зиһенле, дөньяны аңлап яшәгән кеше иде. Шуңа күрә инде ул бу системаны дөрес булмаганын аңлап, шуңа күрә каршы чыга башлады һәм лагерьгә. Лагерьдә бик авыр булган инде әлбәттә, ләкин ул әйтә иде, мин анда шундый кешеләр белән таныштым ди. Мин андый кешеләр белән бер кайда таныша алмый идем. Аяз Гыйләҗевне замандашлар төрлечә кабул иттеләр. Ул бик нечкә күңелле. Мәсәлән, Сибгат Хакимның Өянкәләр җырына елап утырган, ул бөтен зал шаккаткан, лагерник җылап утыра бу җырга дип менә шаккаткан. Һәм мәсәлән, аның көчле булганын бөтен кеше сизгән, чөнки Язучылар союзына әтәч итеп президиумга чыгып, үзенең фикерен гылгырур әйткән, зур дискуссиялар әдәбиятта кузгаткан шәхес ул. Үзенең менә халкына мәхәббәте бик аның зур булган, тугры булган үзенең халкына ул. Һәм һәр адымын халык күзгесенә карап эшләгән һәр эшен Аяз Гыйләҗев. Арпадгалгоцда менә безгә килеп, менә монда безнең студентлар арасында уртаклашты үзенең хатирәләр белән. Тәбәнәк кенә Аяз ди, бригадир булды ди. Мин аны шаккаттым ди, ничек ул курыкмый ди. Менә үзенең хатирәләрен бастырып та чыгарды ул. Безнең бит инде бригада доходяга ди. Мин блокнотта рәсемнәр төшереп ашатадыр бригаданы ди. Ул мине яшерәдер ди, бренди теге пещерада инде бар бит инде каменоломнида эшлиләр. Һәм менеп десятникка норманы 3 көн күбрәк күрсәтәдер. Аяз, сине тотсалар расстрел, нормада да үтәмәсәм дә расстрел. Ә без әле бер көн яшибез дип җавап бирәдер. Менә сез күз алдыга китерегез, менә мондай
лагерьне үткән шәхес нинди булырга тиеш? Шундай авыр заманны үткәннәр, ләкин улы йөрәкләрен сүндермәгәннәр. Türmede soңғы yıllarda ilge koytu turunda öyle başladım indi. Stalin ölenden soң bizim лагерьлардан indi direkt үйге de koytu mümkünlüğü tuğdu. Şunda men koytam, piyesler yazam, hem Kızların halkın şak katıram deyip özüzüme şanı verdim indi. Motavuklar bilen Oyaz eserlerini bostıra olmadı. Bostırga yaramadı. Bostıra olmağış biz indi joyun tabarga oyladık. Ol hikayeze benim isimden almanaklarda onun hikayelerini çağırabız. Nakiya Gimadiyeva ismi ostunda. Hem neticede men yaş yazıcı bulup gittim. Yaş yazıcılar seminarını şakırdılar. 56 yılının dekabrlarında bağay. Men indi student, birinci kurs studenti, Oyaz üçüncü kurs studenti, Oyaz zalda otura. Atilla Razih seminar hocası idi. Yaş yazıcılarını, gadati yazıcılar itip kına sanay, meni indi büyük yaş yazıcı, büyük yaş yazıcı itip sanay. Mine o yırata eybet yazılgan hikaye kolga kirdi. Ol hikayeni yazgan Nakiya Gimadiyeva, ol hikayenin stili Tolstoy stiline teң dip zaldan beyeledi. Şol 57 yılının 3 martına kadar eli Oyazga teskeri qaraş saklanaydı. Ne için 3 mart dep aytam? 57 yılının 3 martında şol 3 kursta okuyan vaqtında ol Şayan jurnalına işe ornaştı. Allah'ın rahmeti. Mene şol işe ornaşudan ona münasebet özgerdi. Onçı ol halk düşmanı bolup hesaplansa, olga tabay indi ol halk arasında yazıcı olup kabul etile başladı. Oyaz Gilajov gibi, Tufan Minnulin, Emirhan Yeniki gibi şahıslarımız, Mirgaziyan gibi, Yunus gibi şahıslarımızın icadı, onlar çaldırgan yaşayış, hem onda elgi yaşayışta dilgen tanqidi beye, bir küplerinin gözün açkan dip sanayım. Seni hem meni okuşu bularak elgi özgerişlerge, özgertip kurularga ezirlegen şahısların birisi. Татарстанны ул яңгыратты үзенең мәкаләсе белән. Һәм бу мәкалә ул безнең татар иленә әле дә үрнәк. Ә син кем, минем укучым дип ул безгә шундый аваз бирде. Һәм менә мин бу сорауга бүген Аяз абый исән булса, кем ул Аяз абыйның укучысы дип гурланып әйтә алам. Аның укучысы бүген дөньяда яши. Бүген Аяз Гиләҗевне Европада укыйлар. Һәм аның венгр мадьяр укучысы Аяз Гиләҗевкә дан җырлый, ул тоталитар системага каршы чыккан язучы дип аны кабул итә. Ул тарихи роман язган язучы дип кабул итә. Хөр фикерле татар, хөр фикерле мадьяр образларын мәңгеләштергән өчен безгә рәхмәтен укый. Һәм Сталин Гитлер системаларын өйрәнгән нык гасырлар буе җыелган менә бу фикерне, интеллигенция арасында тупланган фикерне дөньяга ирештергән хөр татар фикерен. Шуның өчен рәхмәт алабыз. Төркиядә Аяз Гиләҗевнең 5 повесте чыкты һәм ул укучысын тапты. Һәм менә бу повестлар буенча түрек укучысы татар турында инде хәзер фикерен китап буенча гына тупламады. Инде фәнни хезмәтләрдә татар халкының тормышын, фикер йөртүен, тормышка карашын, тарихын менә бу китаплар буенча өйрәнә. Һәм әле менә бу тәрҗемәнең әһәмияте нәрсәдә дип без әйтәсем килә. Фатих Котбу Аяз Гиләҗевнең
балалар әсәрін тәржіме етті, һәм күз алдыңызға китерегез, аның автор хукукларын түрік китап нәшриятының сатып алып, Словакияда Аяз Гилязевның балалар әсәрі басылып шықты. Ayaz abinin 2000 yıllar başında Gecit'te Türkiye'nin türüne uzduk üttük diyen hatireleri basılıp çıktı. Ben şu hatirelerini okuyanda ana tartıldım. Türkiye turundanın şunda jılı fikirleri beni üzerine tarttı. Şulay bir günü ben Kazan'da yürüyende kitap kibitine girdim de bir kitap kibitinde, kiştede Yegiz bir Dağ diyen kitap. Qarasam Ayaz Gilejev diyen yazılan. Üneyten bu kitap hiç şeksiz bir matur bulur ateş, şep eser bulur ateş. After Ayaz Gilejev bulur ateş. Dedim de ben o eserini okup çıktım. O Ayaz Ağa'nın songa eseri iken, emin okuyan birinci eseri. Lagerda görgen mihnetlerin, şikkenlerin okup tağın dağa benim köngülüm bilen tartılım. Hindi büyük yazıcı iken, benim onun bilen tanışasım kildi. 26 aprel Çerşembe keşke saat 6'da dolkunlanıp şunday kavşap göz allağan şam iken, benim oylağanım şam iken Ayaz Gilejev hem inanı yaratıp ülgürgen idim köngülümde. Şul hatli jılılık anı benim körü hisleri bilen yana idim indi Ayaz abinin körü tilegi bilen, şunday güçlü tilek bilen. Ben kildim ve Nakıyapa işiknaşı bilen Tatarşa bilesin mi dedi. Birinci sözü şu oldu Nakıyapa'nın. Eyyunetem Nakıyapa işte tanıştık bilem. Kildim Ayaz Ağa kenefide oturaydı. Bizdeki gadet boyunca kollarından öptüm. Hem oturduk, söyleşe başladık. Benim ne göz allağança Ayaz Ağa. Ben söyleşkende, bu günde, birinci günde Koysa eserimizin Türk diline tercüme edilen tilleri deyiz. Bu aygına ben sorar verdim dürüstün etkende. O vakitte ben tılmaçlık işi bilen şoğullanaydım, lakin eli tercüme bilen şoğullangenim yok iyi. Sözüne yalvarmışım yine mine. O iki de oylap durmasdan 3 arşın jirini. Ayaz Gilajev'nin 3 arşın jiri Türk dilinden tercüme edilip İngiliz tilinde Amerika'da basılıp çıktı. Hem bugünkü günde 18 ilde bu kitapны сатып алырга була һәм укырга була. Ayaz Gilejev вакытында күнделегендә язып куйды. Татар халкы исән булса, 3 аршын җир дә исән булыр һәм 3 аршын җир буенча татар халкы турында минем укучыларым фикер туплар дип. Джон Каллен, İngiliz кафедрасы профессоры, Ferris Дәүләт университеты США. Һәм ул үзенең отзывында шулай дип әйтә: "Мине сокландырды бу әсәр үзенең романтик рухы белән, нечкә поэтик образлары белән һәм төп образ Мирвали Горур татар. Ул үзенең физик кичерешен рухи кичерешкә әйләндерә. Һәм бу язучының усталыгы мине бик сокландырды. Мин үзем язучы дип әйтә безгә Джон Каллен." Хрущев җепшеклегеннән соң башланган бу үзгәртеп корулар, алар кеше аңына, акылына барып җитү өчен вакыт кирәк иде. Бу беренче әсәрләр кайсы куелды, кайсы куелмады, резонанслы булды, ләкин алар барыбер укучыны, тамашачыны әзерләделәр. Bir ел эзләп мин менә күптән түгел генә таптым. Кем Ayaz абыйга менә путевка биргән Татар язучылар союзына кирергә. Ул да зур шәхес, Нақый Исәнбәт. Әле Ayaz Gilejev әле генә лагердан кайткан, аннан бөтен кеше курка. Курыкмыйчы арестант язучыны бу яшь кешене әдәби майданга чыгарырга кирәк дип, безгә яңа буын язучылар килде дип, үзенең хәер фатихасын Ayaz Gilejevка бирә. 1959 елдан башлап Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында бер атлы сезнең бик күп сәхнә әсәрләрегез барды. Ул ки Каз юлы, Җиз кыңгырау, Көзгә җилләрдә җиргә тапшырылган серләр, Шамил Усманов, Я кайтырбыз, я кайтмабыз, Иңгер-меңгер, ки сүзләнгән сәфәр, Хушыгыз тургайлар, 3 аршын җир. Менә шуларның кайсысы сезнең күңелегезгә бик тәэсирле, якын булып калган? Bu koyun 3 arşın җирле. 3 arşın җир. Әйе, 1987 елда
Режиссерыбыз Марсель Сәлимҗанов куйган бу спектакль безнең барыбызга да бик кадерле булды. Басулары карабыдай шәшәк аткан. Bu zəngər şaqmaqlar nəsə? Sən tanımıysın bunu Mirvəli. Bunları bit күлләр. Bunsa basu артындагы тырнак күле. Bunsa Şükrü елгасы. Bu aşık zəngəri. Şu an Mirvəli. Bizning ındır артыннан гына уралып аға. Şu an Şükrü Kara Şura yangaları mı? Tanıysın iş Mirvəli. Aman da anlatmadın mı nisan sen Kara Şura'nı Şemsı'ya? Sen Mirvəli, unuttun mu? Бірнеше ел элек бүтін театрлар Ояз Гиләҗевне куя башладылар. Бірден дип аларга беркем дә кушмаган, менә аның вакыты килеп җитте. Яршалыда театр яңа бинага күчте. Шөкер Аллага шөкер, шундый матур бина төзелде. Һәм аннары инде башланды шундый бәхәсләр театрда. Кем исемен бирәбез театрга. Һәм артистлар, режиссерлар бер тавыштан әйттеләр Ояз Гиләҗевкә. Ояз үзенең сәләтен нык белгән. Ул язучы булып туган бәләкәйдән үк, кичкенәдән үк ул өйдә бәрәннәр белән дә сәхнә корып бәләннәр, сарык бәрәннәрен образларга куеп уйнайды дип әнкәй көлә торган иде. Менә шулай иттереп, ул өйдә дә авылда бит инде сарык бәрәннәре, сыер бузаулары өйгә кертелә. Аңа алардан ниндидер образлар булып күренгәндер инде. Кичкенәдән үк ул менә халык арасында йөргән төрле такмакларны яза торган булган. Менә архив тулы папка менә аның әле шул кичкенә вакытта язып алган такмаклар, җырлар, халык арасында сөйләнгән төрле мәзәкләр сакланалар. Гаҗәп дәрәҗәдә пөхтә тәртипле кеше иде. Ул bütün документларын үзенең саклап, җыеп, пөхтә генә матур итеп аларны туплап, барсын да киштәләргә тизеп куядыр. Ул теге киләчәк сакланып калсын, киләчәк турында уйланадыр ул һәр вакыт. Шуңа күрә мин бу чиракта бик шунысына канәгать, бу документлар шушы чорның, шушы вакытның әти яшәгән чорның рухын чагылдыра торган документлар. Менә аның истәлекләре арасында мине сискәндергән мондый фикер бар. Ул үзе әдәбиятны бик яхшы белүче буларак, 20нче гасыр татар әдәбиятына буеннан-буена карый да, булай ди. Татар әдибе ул милләт гаме белән яшәргә тиеш. Әгәр дә синең хезмәтең, синең әсәрең татар яшәешенә, аны бүгенге киләчәгенә хезмәт итми икән, ул әсәр икенче пландагы әсәр дип карый. Чынлап та Ояз Гиләҗев характер белән бик тә үзенчәлекле булуын беләбез. Менә әсәрләрендәге геройлар кебек үзе дә кылчыклы булган, турысын биреп әйтә алган, аны бер яктан мисал өчен әдәбиятыбызны бүгенге киләчәге өчен кайгыртып яшәгән бик олы шәхес. Һәм аның үткен усал телле булуы бик күпләрне әдәби иҗатка тарткан һәм алар иҗатларына бәя биргән, үзгәрергә ярдәм иткән. Үзегезнең таза икәнлегегезне онытмагыз. Бер чакта да. Бүгенге менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдә генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.